Таллиндан, Раштва мәйданыннан сезгә кайнар сәламнәребезне тапшырабыз. Сәлем Татарстан. Кадерле милләттәшләребез, кадерле туганнарыбыз, сезне якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Яңа ел, яңа шатлыклар, ак бәхетләр, матур көннәр китерсен. Эстония татарларыннан ялкынлы, кайнар сәлам. Бельгия татарлары да изге теләкләргә кушыла. Joyeux Noël, bonne fête, fin d'année. Fiat Utastat, Brittige Fiesten.